Эфирда «Одна информацион» программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Саба районы профсоюз җитәкчеләрен семинар киңәшмәгә җыйды. 7 май радио һәм элемтә хезмәткәрләре көне. Бәйрәм ияләре бу датаны ничек каршы ала? Әҗәлгә бирешми, матурлык тудыра. Бу сүзләр Гөлсәрия Галимова хакында. Бу атна башында районыбызның оешма учреждение предприятие җитәкчеләре катнашында җыелыш булып узды. Иң элек Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов хезмәт уңышларына ирешкән. Бер төркем җитәкчеләргә дәүләт һәм район бүләкләре тапшырды. Аларга яңа уңышлар теләде. Тиздән бөек җиңү бәйрәме, аның 74 еллыгын каршы алган бу көннәрдә чисталыкка йөз тоту, бина һәм урамнарны тәртипкә китерү, бәйрәмне үткәрү мәсьәләләренә багышланган темаларны ассызыклап, бәйрәмне үткәрү комиссиясе рәисе Марат Каримов сөйләде. Район эчке эшләр бүлегенең 2019 елның 1 квартал йомгаклары, бигрәк тә халык арасында җинаятьчелек, алкоголизм, наркоманияга каршы эшләрнең нәтиҗәле алып барылуы хакында Саба муниципаль районы эчке эшләр бүлеге начальнигы Васил Исмагыйлов тәфсилләп сөйләде. Аннары трибунага Саба муниципаль районы мәгариф бүлеге начальнигы Илфат Шакиров күтәрелде. 2019 елның җәй айларында югары сыйныф укучыларын эшкә урнаштыру, аларга көч җитәрлек эш тәкъдим итү буенча Саба шәмәрдәндә эшне оештыру җиткерәми әле диде ул. Районда РЭС иминиятләштерү кампаниясе эшли башлады. Аның нинди уңай яклары барсың? Компаниянең райондагы җитәкчесе Руслан Даминов җитәкчеләр алдында бу хакта сөйләп үтте. Сорауларга җаваплар бирде. Җыелышны район башлыгы Рәис Миннаханов алып барды. Бойлар Сабасына Идел буе федераль округы мәгариф хезмәткәрләре профсоюзы төбәк оешмаларының җитәкчеләре семинар киңәшмәгә җыелды. Кунаклар Сәләтле балалар мәктәбендә, Саба аграр көллиятендә 3 номерлы Шоколад балалар бакчасында булды. Саба муниципаль районы чигендә профсоюз эшлеклеләрен мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров һәм Саба районы мәгариф хезмәткәрләренең профсоюз комитеты рәисе Айгөл Шәмсевалиева каршылады. Килгән кунаклар Ипитос һәм Чәкчәктән авыз иткәч, Саба Сәләтле балалар мәктәбенә юнәлделәр. Монда аларны җәмгыять белеме укытучысы Раушания Ягъбәрова алып барган эчтәлекле экскурсия һәм төрле күргәзмәләр көтә иде. Сенсор бүлмәсендә кунаклар күңеленә хуш килде. Киңәшмәдә Идел буе федераль округыннан 14 төбәк оешмасы рәисе катнашты. Делегацияның җитәкчесе Халык мәгарифе һәм фәнне республика профсоюз комитеты рәисе Юрий Прохоров. Цель ее посмотреть состояние образования, состояние социального партнерства, то есть взаимодействие органов власти и профсоюза по решению тех проблем, которые стоят перед образованием. И выбран Сабинский район он не случайно, потому что, по моему мнению, Сабинский район является, наверное, самым лучшим в Республике Татарстан в части отношения, постановки и по обеспечению образовательными, как сегодня говорят, я не люблю это, услугами, но тем не менее отношение к образованию страны, главы администрации, всей администрации, органов, других органов власти исполнительной, оно, конечно, должно являться примером для всех. И поэтому не случайно мы сюда привезли, потому что в большей части регионов Российской Федерации такого отношения нет. Чтобы было все для детей, все для учителей, все для образования, то есть все для человека. Все те новшества, которые здесь есть, или база, и подром, и плавательный бассейн, ледовый дворец, и все другие те возможности, они используются для детей, для детьми. Вот это очень здорово. Поэтому мы завидуем хорошей, не черной, а белой завистью, что есть такой район, где, является, можно сказать, образец для того, как надо делать. Киңәшмәдә катнашучылар Сәләтле балалар мәктәбеннән соң Саба аграр көллиятенә юнәлделәр. Бу белем алу учреждениесе белән көллият директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов үзе таныштырды. Ул белем һәм тәрбия бирүнең бергә үрелеп барырга тиешлеген ассызыклады. Профсоюз аппаратының үзәк советы сәркатибе Владимир Юдин социаль партнерлыкны үстерү буенча Татарстан Республикасы күп төбәкләргә үрнәк дей. Впечатление вообще незабываемое. Во-первых, мы здесь уже второй день.
Вот. И почему мы здесь? У нас Юрий Петрович Прохоров, наш председатель республиканской организации нашего профсоюза, он является таким же, как я, секретарем Центрального совета профсоюза, но только на общественных началах Приволжского федерального округа. И вот у нас есть такая практика в профсоюзе, 8 федеральных округов, и вот секретари по федеральным округам проводят различные вот такие форумы, встречи, семинары по обмену опытом работы, по изучению практики, а практика наработана очень богатая, и мы знаем, что в республике, а я тоже имел счастье в свое время работать в республике, вот до Юрия Петровича, поэтому для меня это особо приятное событие побывать здесь еще раз. И вот наша республика, вот в лице нашей республиканской организации, она сегодня в общероссийском большом 4-миллионном профсоюзе, конечно же, на таких передовых позициях по многим направлениям. И в целом по вопросам работы с молодыми педагогами, и по решению проблем социальной защиты. Конечно, нам повезло, вот я говорю нам в республике, я тоже отношу себя к выходцам республики. У нас в республике удивительное руководство. Вот, и действительно, благодаря заботе президента, правительства, а я еще помню те времена, когда мы работали здесь, когда был зампредседателя правительства еще Мансур Хасанович Хасанов, у нас каждый год около 100 школ строилось по республике всегда. То есть всегда уделялось особое внимание образованию. И поэтому мы сегодня здесь в составе большой делегации Приволжского округа. Вот для них очень интересно, потому что Республика Татарстан, она в плане развития образования, внедрения передовых таких форм, методов работы и по повышению профессионализма учителей, качества образования и так далее, она в России, я считаю, продвинута очень серьезно. И поэтому здесь, в эти дни, наши коллеги из других территорий, они с удовольствием просто смотрят, наблюдают. И вот с завистью сегодня прошли по этой школе, с завистью говорят, удивительно, настолько здесь. И атмосфера такая, атмосфера любви. А в школе это базовая атмосфера должна быть, когда идет отношение, такое любовное отношение к детям нашим. Поэтому и результаты есть. Вот посмотрели выставку, посмотрели результаты научно-технического творчества детей. Удивительно. Поэтому так коротко говоря, я горжусь, что тоже имел счастье так прикоснуться к системе образования республики. 3-нче номерлы шоколад балалар бакчасында делегацияны балаларның шат авазы гына түгел, профсоюз әгъзасы булган Ак Аю да каршылады. Бакчаның эш юнәлешләре турында мөдир Гөлүсә Садриева сөйләде. Балалар үзләре дә осталыкларын күрсәттеләр. Очрашу истәлеге итеп кунаклар кулдан эшләнгән кәләпүш һәм калфаклар кабул итеп алдылар. Мы в полном восхищении от того, что мы сегодня видим в Сабинском районе. Это и школа удивительная, это и агроколледж удивительный, а детский сад вообще нас пленил всем. Вы молодцы, вы настолько трудолюбивы, вы настолько любите свой район и дети. Так что мы желаем вам доброго здоровья, дальнейших успехов. Мы желаем вам счастья, мира, благополучия. Семинарда катнашучылар Саба районыннан җылы тәэсирләр белән киттеләр. 7 май көнне радио һәм элемтә хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бәйрәм якынашкан көннәрдә без элемтә хезмәткәрләренең эшчәнлеге белән танышып кайттык. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Саба районы электр элемтәсе үзәге хезмәткәрләре районның нәкъ уртасында урнашкан менә шушы бинада хезмәт куя. Эшләре гаять үзенчәлекле һәм шул ук вакытта катлаулы да. Коллективта барлыгы 39 кеше, аерым алганда 20 монтер, 5 машина йөртүче, 4 инженер, 3 техник, 2 тракторчы бар. Эшне оештыру, коллективны туплап тоту җитәкчеләре Алмаз Галиев кулында. Безнең төп эшләүнең юнәлеше ул халыкка инде без менә телефоннар кертү. Бүгенге көндә безнең гади телдә әйткәндә шыбылкы телефон 7186 халыкта бар. Шулай ук интернет менә кертәбез. Аның бренд исеме Литай дип йөринде безнең ансыбызның 6335.
Үйдө барды бетерге була, шулай ук мынаха 2007 жылдан бери инде биз өзүбүздүн цифрлы интерактив телевидение кирте баштадык. Биздин районда бул 4590 үйдө барды бетерге була. Шулай ук ягадан 5 жыл элек биз яңа мына бул керезли телефон кирттик. Иштей баштады биздин 5 жыл элек. Анын инде не биздин 10 мыңдан артык халык бүгүнкү күндө аны менен куллана. Аны айтерге була 5 жыл ичинде биз мына ушул кичкене арада халык сонунан бөлүп карасак, ар бир 3-нчү киши районубузда биздин шушы керезли телефон менен куллана деп айтерге була. Халыктың тормышын илемтә чараларыннан, радиодан башка күз алу мөмкин түгел. Кешеләрне бер-берсе белән аралаштыру, дөнья хәбәрләре белән таныштыру кайсы заманда да актуальлыгын югалтмый. Быелгы менә планнарга килгәндә, без быел ремонт белән керәбез. Ягадан Юлбат авылында эшләребез бар, аннары Түбән Утарда эшлибез. Шулай ук безнең телевидение буенча, менә бу интерактив телевидение буенча калды безнең 14 кичкене авыллар калды кертеп бетерәсе. Быел Алла берсә шул эшләрне эшләп чыгалсак, без районны полностью телевидение белән каплап бетерәбез. Без инде беләбез, халык та белә, 3 июньнән аналог дигән телевидение безнең бетәчәк. Бүтән кеше цифрлыга или инде безнең менә шушы интерактив телевидениега ташалачак. Без аның буенча эшләп барабыз. Бүгенге көндә халык белән көндәлек менә безнең офис продаждан бер кыз, аннары шулай ук инженер, көн сайын һәр авылга барып, кемнәрдә бүгенге көндә безнең телевидение юк, интерактив телевидение, шулар белән аңлату эшләрен алып баралар. Җитәкче урынбасары вазифасын башкаручы Гөлшат Халилова бу өлкәдә 24 ел хезмәт куя. Элемтә шелтәрендә эшен гади электромонтердан башлап җибәрә ул. Бу урынга да намуслы хезмәт, күп тырышлыклар аша үтеп килә. Балалары да әниләре юлыннан китәргә уйлый. Татселекомда 95 елдан бирле килдем. Мине монда бер уйламаганда мәрхүм элекке җитәкчебез Табрис Валич чакырып китерде. Бу аңа кадәр отдел культурда, дом культурда художественный руководитель булып эшләгәнем. Шундан көннәрнең бер көнендә Гөлшат, әйдә безгә документларны алдаган, менә бер эш бар. Сине эшкә көтәбез диде дигән, үзмә дә куймады. Шушында чакырып китерде, килде мен электромонтер булып. Монда электән бик зур станция бей безнең менә сезнең хәзер телерадио компания урынында буеннан-буена бик зур күп стативлар куелган. Шундай дөбеш ватыр эшләп тора торган тимер шкафлар, 50 штук шундай. Шулар тимер арасына килеп кирдем. Башта нишәргә белмичә торсам дагын, соңыннан безнең шунда эшләп, озак еллар эшләп, шуннан пенсияга киткән бүгенге көндә лайыклы ялда булучы Нурия апа, Рәшид апа безгә беренче эш ысулларын өйрәттеләр. Шулар ярдәмендә шушы связь дигән нигә киреп киттем инде мин. Яратып эшлим эшемне. Ул станциялардан яңа станцияларга күчтек хәзер, ремонтлар ясалды безнең зданиеларга. Инде бәлки генә станциялар куелды, элеккеге тимер шкафлар да калмады, күп булган. Бүген 9-нчы цифровой передача бара инде безнең. Цифровой трансляция белән эшлибез. Коллективның тагын бер тоткасы Әлфия Габделхаева. Ул хисап эшләр буенча техник. Аның эшен күп кырлы дип әйтеп була. Төрле заявка, юлламалар, килгән хатлар, килешүләр, кадрлар белән эшли. Бухгалтер вазифасын һәм тагын берничә төрле эшне башкара ул. Сату офисында халыкка төрле хезмәтләр тәкъдим ителә. Аның реализацияләнүе дә күзәтү астында. Ачык йөз белән каршы алучы Татселеком кызлары район халкына яхшы таныш.
Литай абонентларының нинди генә сорауы булса да, иң элек алар монда мөрәҗәгать итә. Барысын да тәфсилләп аңлаталар, мәсьәләне чишүдә ярдәм кулы сузалар. Сүз уңаеннан, район буенча исәпләсәк, Литай мобиль элемтәсенең бүгенге көндә 30 кәрәзле телефон вышкасы бар. Якын көннәрдә тагын берсе байлар сабасына куелачак. Ул халык телендә квартал дип йөртелүче күп катлы йортлар биләмәсендәге элемтәне тагын да яхшыртачак. Хәзер актив кулланылмаса да, телеграмма хезмәтеннән файдаланучылар да юк түгел. Юридик көчкә ия булган мәгълүмат кабул итү чарасы һаман да сафта. Бу бүлмәдә инженерлар тарафыннан барлык җиһазны киләүше башкарыла. Күршедә генә утыручы Илмира Шайхуллина коллективта 1991 елдан бирле эшләй. Бүгенге көндә ул техник хисап буенча электр элемтәсе инженеры вазифасын башкара. Бу урын район элемтә челтәренең йөрәге. Барлыктыр хезмәтләр монда оештырыла. Биредә телефон станциясе белән идарә итү үзәге урнаштырылган. Интернет, IP телевидение җиһазлары, видео күзәтү серверлары, телеграф хезмәте халыкка шушы җиһазлар аша җиткерелә. Буларның барысында өзеклексез халыкка ирештерү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Саба районындагы һәрбер телефон абонентының элемтә линиясе да монда урнашкан. Бу җиһазлар гади кеше акылы өчен читтән карап торганда котышкыч, катлаулы булып тоелса да, монда эшләүче егет һәм кызлар аны 5 бармагы сыман белә. Телеком. Исәмсез, хәерле көннәр. Закир урамы 66А, абонент 19 шарты җибәрдек. Нинди эшләр башкардыгыз? Телевидение күрсәтә башладымы инде? Абонентның аварны киләдек. Аңлашылды. Мобиль связь турында да әйттегез микән? Тарифный планны аңлаттыгызмы? Яхшы, әйдәгез, абонентның сөйләшү була. Алло? Хәерле көн. Минем исемем Расим, мин телеком компаниясының сыйфат контроль төркем вәкиле. Безнең сөйләшү язылып барла. Заявка бар иде, Байлар Сабасы поселогы, Гали Закиров урамы 66А йорттан телевидение хезмәте күрсәтми дигән. Безнең белгечләр сезнең адреска бардылар, төзекләндерү башкардылар. Мандамыгызны килгәннәр икән. Хәзерге вакытта сезнең күрсәтәме телевидениегыз? Күрсәтә, рәхмәт. Башкарган эшләрен сыйфаты сезне канәгатьләндерә микән? Ризасызлыклар юкмы? Юк, канәгать эшләгән эшләргә рәхмәт бирегез, бөтен услугыларда эшләп китте. Бу монитордан линияләрнең төзеклеген карап, тикшереп торалар. Кечкенә генә өзеклек барлыкка килсә дә, белгечләр кимчелекне төзәтү максаты белән юлга кузгала. Район буенча махсус чыгарылма 100 шкаф бар. Аларга 3 инженер һәм монтерлар хезмәт күрсәтә. Җаваплы инженерларның берсе Зөлфәт Захидуллин. Ул коллективта 8 ел хезмәт куя. Читтән торып Казан авиация институтында белем ала. Эш буенча да укулар, белем истәүләр һәрдаим булып тора ди белгеч. Үзәк АТС-ннан аермалы буларак без аны абонентларга якынрак шайтырып чыгардык. Бу шкафның төп максаты абонентларга телефон белән югары тизлектә интернет һәм телевидение карау мөмкинчелеге бирә. Бу шкафта безнең связь оборудованиелары урнаштырылган. Әйтеп үткәнчә, төп максат буларның абонентларга югары тизлектә интернет белән һәм Литай телевидениесе карау мөмкинчелеге бирә. Эшебезне бик җиңел дип әйтмәсәм, төрле вакытлар була. Эш вакытыннан соң да эшләргә туры килә. Эшлибез ял көннәрендәген, бәйрәм көннәрендәген, хәтта төнлә белән чыгып эшләргә туры килә. Күпчелек эшләрне, монтаж эшләрен, оборудование алыштыру эшләрен без эшлибез төнлә белән. 12дән соң бу эшләрне бары тик абонентларыбыз уңайсызлыкларны күрмәс өчен. Замана бер урында гына тормый, яңа технологиялар кирип тора. Менә хәзерге вакытта бу як, менә шушы шкаф, шушы як абонентларын ADSL технологиясе белән эшли. Киләчәктә без көтәбез GPON технологиясын кертергә. Ул безнең оптика волокна дом атала инде. Бу бик югары тизлектә интернет белән кулланырга возможность бирәчәк инде. Һәм шулай ук Литай телевидениесен HD каналларда карарга мөмкинчелек булачак. Бу коллективта элемтә хәбәрләшү чараларына булган ихтыяҗны канәгатьләндереп, тормыш көнкүреш шартларын яхшыртуда зур тырышлык куялар һәм аларның эшенә бер көндә генә өйрәнеп булмый. Бу еллар сорый торган катлаулы хезмәт. Якынлашып килә бәйрәмебез, ул радио бәйрәме, дөрестән дә ул радио
Электен бүтін нәрсе радиодан тыңлағанбыз. Хәзер инде барыбер заман үзгәрә бара, яңа технологиялар бара. Без шул технологиялар белән бер адымда атларга тырышабыз, калышмаска. Шушы якынлашып килүче бәйрәм белән бүтән элемтәшелтәрендә эшләгән районыбыздагы халыкны, үзебезнең эшчеләрне, телерадиокомпания эшчеләрен бәйрәм белән якынлашып килүче котлыйсы килә. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек. Тагын инде эшләребездә һәрберебезгә уңышлар. Шушы районыбыздагы булган элемтәнең сыйфатын саклап калып, һаман да яңартып эшләргә ясым безгә. Үзебезнең хезмәткәрләрне бәйрәм белән котлыйм, тәбрик итәм. Аларга исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гаилә иминлеге, иләребез тыныч булсын, эшләребез гел булып торсын, связьлар гел булып торсын, өзелмәсен. Скоростлар яхшы булсын. Үзебезнең җитәкчебезне, Алмаз Тәбрисовичны һәм Мушат Равиловны, безнең белән күп еллар эшләгән, хәзерге вакытта Арча шәһәр телекомында эшли торган, үз вакытында Саба районы элемтәсенә күп көч керткән Әнәс Атамовичны, барлык хезмәттәшләремне һәм шушы элемтә профессиясенә бәйле булган барлык кешеләрне профессиональ бәйрәме белән тәбрик итәбез килә. Авыр эшебездә зур уңышлар, шушы коллектив белән бергә озак сау сәламәт эшләргә насыйп булсын. Гаиләләребездә тынычлык, исән-сау яшәргә насыйп булсын. Элемтә хезмәткәрләренең һөнәри осталыклары мәгълүмати технологияләрне үстерүдә зур роль уйнар. Район халкына сыйфатлы хезмәт күрсәтер дип ышанып, аларны якынашып килүче бәйрәмнәре белән котлыйбыз. 26 апрель татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган көне иде. Шагыйрьнең туына 133 ел тулу уңайыннан Саба район мәдәният йортында узган бәйрәмнән әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Мәдәният йорты фойесында Габдулла Тукай әсәрләренә нигезләнеп эшләнгән күргәзмә эшләде. Бәйрәмгә килүчеләр су анасы, Шүрәле, Кисекбаш, Кәҗә һәм Сарык белән аралашкан, очрашкан кебек булдылар. Сөйкемле Шүрәле халыкара иҗади эшләр конкурсында да районыбыз балалары актив катнашканнар. Гомумән, Саба районы халкы әдәбиятка битараф түгел. Апрель безнең инде ул Тукай ае, шигърият ае. Без бу айны бик көтеп алабыз, чөнки Тукай безнең һәрберебез өчен якын, кем генә булып, кайда гына эшләсәк, ничә яшьтә булсак та, Тукай ул безнеке, ул халкыбызныкы. Һәм инде бу ел безнең 10нчы тапкыр халыкара сөйкемле Шүрәле конкурсы узды. Һәм без инде үзебезнең район укучылары, балалар, өлкәннәр белән дә бик актив катнаштык. Менә бүген безнең кул эшләренә күргәзмә оештырдык һәм шушы җиңүчеләрне безнең тәбрикләп тә киттек әле генә. Инде чынлап та районыбыз халкы Тукайны бик ярата. Бу инде безнең әдәби марафоныбызда да чагыла. Саба Тукайны укый әдәби марафонын игълан иткән идек. Бүгенге көндә анда 463 кеше катнашты безнең билгеләнгән срокта. Инде күбесе артып та китте. Һәм инде безнең 2 яшьтән алып 81 яшькә кадәрге китап сөючеләребез катнашты. Хәтта чит илләрдән, гарәп әмирлекләреннән, Казакъстаннан катнашучыларыбыз да булды. Безнең 2 яшьлек нәниебез, ул Иләбәр авылыннан, иң өлкәне Казакъстанда, Алмата шәһәрендә яшәп ятучы, Сабада туып үскән 81 яшьлек апабыз булды. Менә без бүген аның җиңүчеләрен бүләкләп тә китәбез. Бик аз өлеше генә сәхнәгә күтәрелә, чөнки бөтен кешене дә залга сыйдырып бетерү мөмкинлеге булмады. Саба район үзәк китапханәсе 15 апрельдән 20 апрельгә кадәр Саба Тукайны укый дигән марафон үткәргән иде. Анда 463 кеше катнашканы мәгълүм булды. Иң яшь катнашучы Иләбәр авылыннан 2 яшьлек Әдилә Мөбәрәкова иде. Аңа бүләкне Саба районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Закидуллин тапшырды. Иң өлкән катнашучыга 81 яшь. Әдәби марафонда мәктәп укучылары, лаеклы ялда булучылар һәм җитәкчеләрнең дә бердәй яратып, күңел биреп катнашуын күрдек. Аннары тамашачылар өчен мәдәният хезмәткәрләре әзерләгән тамаша тәкъдим ителде. Тәртипсез, урманның тынычлыгын ала дип Шүрәлегә суд булды. Тик бу дәгъва урынсыз дип табылды. Менә шулай итеп Тукай иҗаты күңелләргә тагы бер мәртәбә якынайды. Күптән көтелгән очрашу районыбызга язучы Айгөл Әхмәтгалиева килде. Күренекле язучы белән Тулпар ресторанында әдәби кунакханә утырышында очрашу оештырылды. Баланнарда бал тәме, синең өчен яшим, сагынган чакларымда, ак читек һәм башка повестьлар, пьесалар, хикәяләр авторы Айгөл Әхмәтгалиева һәр сүзнең тәмен белеп яза. Сүрәтләүләре хатын-кызның күңел йомшаклыгы, җан җылысы белән сугарылган.
Язучы Ойгел ханым үз иҗатында бала чактагы матурлыкка саклану хәзер дә дәвам итә дип исәпли. Хатын-кызларга хас йомшаклык та язучының иҗатын укучыга бик нык якынайта. Хатын-кыз поэзиясе дип әйтәләр икән, моны гаепләргә дә, тәнкыйтьләргә дә кирәкмидер дим. Ират прозасы әлбәттә сүздә юк, анда җиттилек, беркадәр кырыслык, хатын-кыз каләмендә әниләргә хас булган бер йомшаклык сизелә. Дөньяга менә мин бая әйткәнемчә беркадәр мәхәббәт белән, хыялыйрак үсмер белән карау сизелә. Бәлки шуңа күрә хатын-кыз язган шигырь булсын, ул проза әйберсе булсын, бүгенге заман укучысына тизрәк, җиңелрәк, рәхәтрәк барып җитәдер. Чөнки кырыслыктан туйган дөнья менә шушы матурлыкны, йомшаклыкны эзләп хатын-кыз әдәбиятына мөрәҗәгать итмим икән дигән шигем бар минем. Күңелеңдә аның бүреләнеп туып, кагазга төшкәне аралыгында ойларда үтәргә мөмкин. Шәхсән менә бу кулымдагы китапларга килгәндә, Аллаһның рәхмәте белән алар менә барысы да бер сулышта дим инде, тиз арада һәм бер рәхәтлек белән Аллаһ Тәгалә биргән бер илһам белән язылды. Шуңа күрә теге интегеп эшләнгән әйберләр димәс идем. Әлбәттә, теге татлы газап аша туган иҗат инде иң мөһиме укучы кабул итсен һәм укучы яратып укыдым дигән сүзе килеп ирешә икән. Язу аралыгы да, вакыт аралыгы да, авырлыгы да онытыла. Очрашу Ойгел Әхмәтгалиева сүзләренә Вил Усманов иҗат иткән Ак чәчәкләр җыры белән башланып китте. Әлеге җыр махсус Ак чәчәкләр кинофильмы өчен иҗат ителгән. Аны Лейла Хәмидуллина башкарды. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә, аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзен инде төсләрдә, ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде, ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Балаларның язучыга ак чәчәкләр тапшыруы да кичәгә аерым бер җылылык өстәде. Язучы Ойгел Әхмәтгалиева үз китапларында геройларның прототиплары, аларның язмышлары белән дә таныштырып үтте. Очрашуга килүчеләр дә язучының иҗаты хакында матур, җылы фикерләр әйттеләр. Ойгел Әхмәтгалиеваның китаплары безнең китапханәдә дә популяр дип әйтер идем. Китап укучыларыбызда инде аеруча да хатын-кызлар аның китапларын яратып укыйлар. Менә бүген үзем дә Ойгел Әхмәтгалиеваның "Синең өчен яшим" дигән китабындагы Бәллүр бугау повесте хакында сөйләргә дип. Ойгел Әхмәтгалиеваның әсәрләрендә күбрәк хатын-кыз язмышы, аннан соң намус төшенчәләре өстенлек алган. Шуның белән дә гадилек, шуның белән дә ахыры минем күңелемә ул әсәрләр бик якын. Язучы Ойгел Әхмәтгалиева белән очрашуның җылы тәэсирләре катнашучыларның күңелендә әле озак сакланыр. Тәмле камыр ризыклары, күзне иркәләүче кул эшләнмәләре, гаҗәеп сабырлык һәм кайгыртучанлык. Бу татар хатын-кызына хас иң күркәм сыйфатларның берсе. Байлар сабасының Комаров урамында яшәүче Гөлсария апа Галимовага моның белән бер рәттән шиксез көчле рухта бирелгән. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Дөньядагы иң яхшы күргәзмәләргә куярлык менә бу эшләнмәләрне Гөлсария апа үз куллары белән тудыра. Һәр берсенә авторның йөрәк җылысы салынган. Араларында матур чәчәкләр, киемнәр, кигезләр, җылы оек башлар һәм тагын күп төрле иҗат җимешләре бар. Кулы да шушы эшкә ятып кына тора аның. Гаҗәеп сәләт әнисе Миннегөл ападан бирелгән. 10 классны битергәннән соң Гөлсария без башта тегүчелеккә укыды. Аннары соң, аны бетереп кайтканнан соң, эшләп алганнан соң, балалар бакчасына эшкә урнашып, педучилище бетереп, 31 ел Сабада балалар бакчасында тәрбияче булып эшләде. Илдус белән икесе тигез гомер итәләр. Бүген көндә бик матур тормышлары, бер кыз, бер ул үстерделәр. Алар бөтенсе дә гаиләле. Кызы Алсудаган, килене Сиринәдә балалар бакчасында английскийдан белем бирәләр. Малайы һәм кияүе шофер булып эшлиләр.
Гөлсәрия апа озак еллар Шатлык балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән. 21 гасырның иң куркыныч авыруы яман шишне җиңгән ханым ул. Яшәү теләгән җир шарындагы авыру гына түгел, ә барлык сәламәт кешегә дә үрнәк итеп куярлык. Яман шиш дигән диагноз аңа 6 ел элек куела. Төрле дәвалану курслары алганнан соң 8 сәгатьлек операция ясалган. Аннан соң да табиблар яхшыга өметләндермәй. Хастаханәдән исән калырмы, юкмы дигән шик белән озаталар. Өенә кайтуга Гөлсәрия апа инде күптән диндә булучы тормыш иптәше Илдустан дугалар өйрәнә. Күптә үтми 5 вакыт намазын укый башлый, шигә бәйли. Нинди генә матурлыклар барлыкка китермәй, ә иң мөһиме башына мин яшәргә тиеш дигән уйны кертеп куя. Бүген көндә Аллага шөкер, бөтенебезгә дәген үрнәк булып яши, бөтенебезгә дәген ярдәм кулы суза, берәр төрле шөгылебез булса, йомышыбыз булса, өйдә берәр нәрсә эшлисе булса, Гөлсәриягә ярдәм кулы кирәк бит дибез. Балаларына да шулай ук ярдәм кулы суза. Оныкларын мәктәптән каршы ала, иҗат йортына озата, аннан каршы ала, ашарларны пешереп, шәйләрен эчертә, өйдә дәген камыр ашларын бик тәмле пешерә, бөтен нәрсәләре уңган, тәмле. Барбер мин яшәргә тиеш, мин яшим, бу авыртуны җиңәм дип оптимист булып тырышты, җиңде. Бүген көндә Аллага шөкер матур итеп менә яшәп тора күз алдыгызда. Һәр көнен уңай энергия, позитив белән байытып яши, могҗиза булып яман шиш артка чигенә. Анализларда бүгенге көндә яхшы, әкренләп сөйләшә, тавышы да ишетелә башлаган. Кызы Алсу, улы Айдар, кияү килене һәм 4 оныгы һәр вакыт аның янәшәсендә. Аның хәтле көчле рухлы кеше дөньяның җир йөзендә мин беренче тапкыр күрәм. Ул безгә үзенең киңәшләре белән бик булыша. Миңа балалар тәрбияләүдә бик зур ярдәм итә. Ул үзе бит инде тәрбияче булып эшләгән кеше. Һәр вакыт бала тәрбияләүдә бит инде төрле кыйнлыклар килеп чыга. Иң беренче әнидән киңәш сорыйм. Әни менә шундый хәл булды, нишләтим икән дип инде. Аннары балаларында бит инде менә төрле яклап үстерәсе килә. Менә шушы әйберләр бәйләүдә, ясауда ул бик тырыша инде. Кызларына, безгә, оныкларына үзенең белгәннәрен биреп калдырырга. Тәрәс төбен тутырып гөлләр үстерү, яран гөлләренә булган мәхәббәт, әниләреннән күчкән тагын бер күркәм сыйфат. Көннәр җылыткач бу гөлләрне Гөлсәрия апа бакчага утыртачак. Хәзергә ул аларны якты өендә иркәләп тота. Оныклары ул бәйләгән киемнәрне яратып кия. Әбиләре күпме күңел җылысын биргәнне алар яхшы аңлый. Әби безне мәктәптән каршы ала, биюләргә, кружокларга узата, ашатып, эчертеп, бию кружогына йөрим. Анда созвездиедән беренче урын алып кайттык. Асылташ коллективы белән фортепиано кружогына йөрим. Аннан да күп конкурсларга барганым бар. Беренче урыннар алдык. Анда дагы рус теленнән олимпиадага бардым. Район буенча беренче урын алдым. Республика буенча призер булып кайттым Казаннан. Гөлсәриянең бөтен менә бәйләгән әйберләре шу монда әле 3-тән 1, 2-дән 1 генәдер инде бу име, бик матур итеп бәйли, бөтен кешене бәйләп киендерә, үзе дә шушыларны бәйләп, оныкларга, оныкшыкларга бөтенесен бәйли, бөтенесе менә аның кул эшләре. Бөтенесендә ул бәйли, үзе шушы бәйләгән әйберләрне кия бит инде матур итеп. Бөтенебезгә носкиләр, свитерлар, кофталарны бәйләп киертә, менә булары якалар, бик матур кия торган булар оныкларга инде, оныклар да бар бит әле. Менә бик матур әйберләр шушы итеп бәйләп утыра ул. Оныгы Зәлинә гел әбисе янында диярлек, аннан чигәргә, бәйләргә, тәмле камыр ашлар әзерләргә өйрәнә ул. Бигрәк тә өчпочмак, манты ясарга һәм бергә утырып авыз итәргә дә яраталар икән. Мин иң күбе өчпочмакларны яратам. Тагын өчпочмаклар тукмачлы аш бик тәмле пешерә. Бәлеш тәгин пешерә. Мин кайтышка көн саен кисель ясап куя. Аның хезмәте бәйләү белән генә
бетмей, ул бит компотлар яба. Менә шушылай итеп җиләк җимешләрне туңдырып, холодильникка кышлар буе безне ашатып чыга. Буларның барысына да өстәп геройыбызның кечкенә 40 чебие дә бар. Аларны да яратып кына үстерә ул. Бакча эшендә җиренә җиткезеп алып бара. Монда да тәртип, мәхәббәт, күңел биреп эшләгәч хезмәт тәямләнә. Тирә-юньгә уңай атмосфера тарала. Ходай тагын бер гомер бүләк иткәч, Гөлсәрия апа һәр нәрсәнең кадерен тагын да ныграк белә башлаган. 5 вакыт намаз, Ходайга, үз-үзеңә ышану менә шундый мөгъҗиза тудырырга сәләтле. Билгеле булганча, Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты тарафыннан «Минем шәҗәрәм» дигән генеалогик тикшеренүләр республика конкурсы игълан ителгән иде. Муниципаль этапка 1 һәм 2 төркемнән 13 гариза кабул итеп алынган. Конкурста балалар да, олылар да катнаша. Иң зур күләмле хезмәт Сабалы Муса Абдуллинныкы. Чираттагы репортажга күз салыйк. Әлеге конкурсның төп максаты булып гаилә шәҗәрәсе төзү, нәсел шәҗәрәсе традицияләрен торгызу һәм гаилә кыйммәтләрен саклауга ярдәм итү тора. Эшләр 2 этапта карала. 1 этап муниципаль районнар башкарма комитетларының архив бүлекләре тарафыннан булса, икенчесе республикада үткәрелә. Минем шәҗәрәм республика конкурсы муниципаль этабын үткәрү турында Саба муниципаль районы башлыгы карары кабул ителде. Карар нигезендә нигезләмә һәм оештыру комитеты составы расланды. Әлеге конкурсның муниципаль этабында 4 яшь төркеме буенча теләгән һәркем катнаша алды. 1 төркем гомуми белем бирү учреждениеләренең 1-4 сыйныф укучылары, 2 төркем 5-8 сыйныф укучылары, 3 төркем 9-11 сыйныф укучылары. 4 төркем 18 яшькә кадәрге һөнәри белем бирү учреждениеләре укучылары катнаша алды. Документлар пакеты тапшырылып беткәннән соң 17 апрель көнне оештыру комитеты утырышы уздырылды. Безнең районда муниципаль этапка 1 һәм 2 төркемнән 13 гариза кабул ителде. Максатларны, бурычларны ачу сыйфаты һәм яшь төркемнәрдә тәкъдим ителгән эшләр саны белән бәйле эшләрне бәяләү критерийларына таянып, оештыру комитеты составы белән 1 урынны 1 төркемнән Саба гимназиясыннан 2 сыйныф укучысы Камолова Аиша Баһадур кызы эшенә, 2 төркемнән Улы Кибәче мәктәбеннән 5 сыйныф укучысы Давлиева Зилә Илназ кызы эшенә билгеләдек. Әлеге эшләр Минем шәҗәрәм генеалогик тикшеренүләрнең республика конкурсы нигезләмәсе нигезендә 2 этапка җибәрелде. Шуны әйтеп китәсе килә, безнең бу конкурста 4 эш белән Улы Кибәче урта гомуми белем бирү мәктәбе укучылары бик актив катнашты. Олылар арасыннан катнашучыларның берсе Муса Абдуллин үзенең нәсел шәҗәрәсе белән 35 ел элек кызыксына башлый һәм бүгенге көндә дә ул ныклы эзләнүдә. 1977 елда мин Совет армиясе сафларына хезмәт итеп бетереп кайттым инде. Үземнең мине яшьли инде Галимә әбием үстергән, әтиемнең әнисе, мин детсатларга йөрмәдем. Шуңа да инде ул әбине бик ярата торган идем мин. Армия кадәр ул әби белән үземнең бер туган Сәүбән авыемны җирләп киттем инде мин. Шуннан соң армиядан кайтып, әти белән әнине җирләдем. Ул бик зур югалтулар булды инде. Аннан армиядан кайтуга минем сеңнекәшне сельхоз институтта укый торган сеңнекәшне машина таптады. Һәм дә аннан соң инде мине иң соңгы якын туганым Харис абыем калдырып китте инде. Шуннан соң әтиемнең бер туган әнисе Сәгыйть абый гына бар инде. Уйлыйсың бит инде тормышта, неужели шундай үзең теп Сабаныкы булып, неужели Сабада башка минем туганнар юк инде дип. Менә шуннан кызыксынып китеп, картлар, карчыклар белән сөйләшкәләп, әтием ягыннан берничә бабайны табып, әбием ягыннан аның әтисе кем икәнен белеп, Зариф икәнен, әнисенең Зөһрәбикә икәнен белеп, үземә бәләкәй генә шәҗәрә эшләдем. Һаман да әзрәк ул вакытта булган өлкәннәр белән сөйләшеп, моны зурайта, улайта бару ягын карадым инде. Менә шуннан соң Сабада безнең Сабаның тарихы белән кызыксынучы Гомәров Равил Абдулла улы бар. Шуның белән киңәшләшкәч, үземә улайтып шәҗәрә эшләргә булдым. Ул да ярдәм итте инде. Шулай ук музей директоры булган Сиразиева Рәйсә Бәдретдинова белән дә һәр вакытта да элемтәдә тордым инде. Һәм дә әкрингә архивта үзебезнең
шундай борынгы документлар барлыгын ишеттем һәм архивка әкренге баргалый башладым. Анда илектән халык санын алган ревизские сказки дип аталган язмалар бар. Алар 10 мәртәбә үткәрелгәннәр. Булар инде 1861 елга кадәр булган халык санын алу кагазлары дип әйтсәк тә ярый, актлары дип әйтсәк тә ярый. Фактически булар һәрбер алпавыт крепостной право вакытында үзенең ир хуҗалыктагы ир кеше өчен һәм налог түләп бара торган булган хөкүмәткә. Моны алпавыт ялганнамыймы, юкмы дип килеп, истән тикшереп, һәр вакытта да менә шушы ревизские сказки тикшерү үткәрә торган булганнар. Бу 10 мәртәбә әйткәнемчә 10 мәртәбә үткәрелгән. Аның ишесе иратлар арасында гына үткәрелгән. Калганы инде хатын-кызларда кергән. Нәсел җипләре данлыклы Уйшын кабиләсенең башлыгы булган Байкибига барып тоташа. Ул Казах, Каракалпак һәм башка төрки халыкларының тарихында яхты эз калдырган шәхес. Чыңгызханның көрәштәше булган, Жучихан гвардиясы белән җитәкчелек иткән, Батыйханга хезмәт итү хакында да мәгълүматлар бар. Менә мин башта эшләгәнчә җире шушындайрак формада иде инде. Минем әтием Мәхмүд, менә бу минем семья членнары инде. Аның әтисе Абдулла иде инде. Мөхәммәд Васыйга, аннан инде килеп мине үстергән Абдулла бабайның карчыгы Галимә әби. Аның әтисе Зариф икәнен белә идем инде һәм әнисе Зөһрә икәнен белә идем инде. Бу әкренге менә шул архивларга йөреп изли башлагач, безнең нәселдә шулай куелган инде. Иң башта безнең семьяда Галимә әби иң олы кеше буларак шуның буенча шәҗәрәне эшләргә уйладым инде. Галимә әби бик укымышлы карчыгы, моның янына Сабадан бик күп кешеләр килә торган иде, карчыклар. Әле хәзердә 70-80 яшьлек әби олылар, өлкәннәр әйткәлиләр. Әби безне әйдәле Галимә әбинең янына барып килик әле, әзрәк сөйләшә баласы сүзләр бар иде дип. Галимә әби киңәшләрне бик яхшы бирә торган иде. Менә аның әтисе Зариф инде. Зариф. Аның әтисе Мөхәммәдҗан. Бу Мөхәммәдҗан дигән бабай үзенең карчыгы Шәмсия әби белән Ачу урманында лесник булып тора бу. Булар русчаны бик яхшы беләләр һәм аның әтисе Габдрашид. Бу Мәмәт бушлыгыннан, Мәмәт калкулыгыннан күчеп төшкән, Тукай 94нче йортка күчеп төшкән безнең бабай инде. Бу үзе олая барган саен Мөхәммәдҗанга әйтә инде, әйдә ул анда ятма инде, кайт монда һәм шушы Тукай 94нче йортка шушы Мөхәммәдҗан улын урнаштыра. Һәм дә минем әби күпчелек шулар тәрбиясендә булганлыктан, әби дә русчаны шулардан өйрәнеп бик яхшы белгәннәр. Ахырдан Шәмсия әби ачы урыслар эшләгән кымганнарны татарлар арасында сата торган була, русчаны бик яхшы беләләр алар. Һәм дә шулардан килеп, менә Габдрашидның әтисе Мөхәммәд Латиф, Таҗетдин, Габдулхамид. Муса Абдуллинның борынгы бабалары арасында безнең Саба җиренә беренче булып күчеп килгән кеше Мәмәт бабай да бар. Шуның исеме белән Саба элек Маметова Пустош дип йөртелгән. Әбинең сөйләве буенча, дип безнең Сабага беренче килеп урнашкан кеше Мәмәт икәнен белгәнлектән, Мәмәткә кадәр бу шәҗәрәне эшләү бәхетенә ирештем. Һәм әйтеп киткәнемчә, бу Зариф карт бик уста балта остасы була бу. Мин хәтерләгәндә дә әби күрсәткәли торган әле, моның ярып бүрәнәләрне эшләгән йортлары бар иде Сабада, кешеләргә эшләгән. Менә моны минем әти эшләде. Аннан кышкы вакытларда сарык тиреләрен иләп, шулардан туннар тегә торган булган авылларга чыгып инде. Һәм дә әкренге танышасың бит инде. Һәм дә Шихабетдин
Мәрҗәнинең Казан һәм Болгар хәлләре турында хәбәрләр дигән китабы кулга эләккәннән соң мин моны лайту бәхетенә ирештем һәм шушы юллык шәйхкә кадәр эшләдем. Анда Мәрҗәни сабалар белән, саба муллалары белән, саба дин әһелләре белән бик дус булгандыр инде ул. Анда берничә мулла турында язылганда, Мөхәммәд Әмин турында, аннан соң Габдулхамид турында язганда, менә бу юллык шәйхкә кадәр килеп биргән. Һәрберсен әтисе Акман, әтисе Илкәй, әтисе Дулаҗан, Әюб шәйх, әтисе Хуҗа, әтисе Юллык. Бу шәйхләр бөтенесе дә Казанның бик күренекле мирзалары, дин әһелләре булганнар. Бу як минем булай да дини як инде. Җәмәгать эшлеклесе Адиятуллинаның сайтына кирергә туры килде, куйган сайтына, һәм дә шунда ул Камил Исхаковның әнисе ягыннан булган шәҗәрәсен урнаштырган. Һәм бу шәҗәрәдә ул шушы Байки бига кадәр килеп чыга. Калганнары нәкъ минем шушлары кабатлана. Һәм әйтеп киткәнемчә, Мәрҗәни китабында, Мәмәтне дәүләт китапларында бу авыл шушы беренче күчеп утырган кеше исеме белән телгә алына дигән сүзләре бар. Һәм Саба элек Маметова пустыш дип йөртелгән ул. Менә шушы бабайның исеме белән инде. Үзенең шәҗәрәсен төзегән вакытта Муса абый ныклап торып Саба тарихын, андагы кешеләр язмышын ныклап өйрәнә, төрле мәкаләләр язып, алар масса күләм матбугат чараларында да урын ала. Һәрбер кешенең аерым үз җыйналып килгән хәтере, тормышы, язмышы инде ул. Менә минем дә Галимә әбием сөйләве буенча бу Байлар сабасы элеккеге бабамның исеме Мәмәт белән исеменнән аталып Маметова пустыш, Мәмәт бушлыгы дип йөртелгән. Алар килеп урнашканнан соң монда землемер килеп чыга. Урыс землемеры була инде ул. Ул сырыйда бабайдан что за поселение дип сорый. Мәмәт русча белмәгәнлектән Мәмәт ди, минем исемне сорый инде бу дип. Менә шуннан соң бу урыс землемеры Маметова пустыш дип язып та киткән инде аның әбиемнең сөйләүләре буенча шулай инде. Әле менә бу архивларда бар инде ул тоже, менә бу 1877 елгы Мәмәт бушлыгының эшләнгән картасы. Монда да әле ул Мәмәт бушлыгы Маметова пустыш дип йөртелә. Ул вакытта монда 262 хуҗалык булган. Буларның һәрберсе дә номер белән бирелә. Һәрбер номер астында үзенең списогы бар һәм шул хуҗалыкның хуҗасы ир кеше язылган инде. Шуның буенча да менә бу безнең шәҗәрәләрне эшләгәндә бик булыша торган карталарның берсе инде ул. Нишләп соң элек Мәмәт бушлыгы дип йөртелгәндә, аннан Байлар сабасына әйләнгән инде ул. Аны Шаһабетдин Мәрҗәнинең китапларында да, Олы Сабада, Зур Сабада дип күрсәткән кайбер өлешләре бар инде. Монда чөнки 2 елга ага. Берсе аның Байлар сабасы аркылы уза, икенчесе шуңар параллель рәвештә Килдебәк авыллары, Тенеке, Туктар, Юлбат авыллары аркылы уза. Булар икесе дә элек елга Саба елгасы дип аталганнар. Хәзерге вакытта аның Килдебәкләр аркылы уза торганы Каш дип атала, безнекен инде үзгәртеп Сабинка дип яздылар. Һәм дә элеккеге күп кенә язмаларда шулай ук бу елгаларның Саба дигән исеме күрсәтелеп уза. Язмаларда шулай ук бар. Сабаның исеме тыныч, матур, җылы җилдән, Саба җиленнән дә барлыкка килгән диючеләр бар.
Шулай ук сүредә 34-нче сүрәсендә Коръәннең Саба сүзе бар. Бәлки яннан да туры барлыкка килгәндер диләр. Шулай ук Ленинград өлкәсендә Саба авылы бар һәм Саба елгасы да бар. Шулай ук кымыз ташый торган Саба дип аталган савыт та бар. Ләкин шулай ук бу тирәләрдә шушы Саба урыннарында Саба Куляне дигән кабиләдә яшәгән. Бәлки алардан калган елгалар исеме Сабадыр инде ул. Ләкин шуны әйтеп узганымча, Казандагы архивларда, ревизийский сказкаларда беренче өчесендә аның күрсәтелгән на вершине Сабы дип күрсәтелгән. Маметова пустыш на вершине Сабы. Сабаның югары өлешендә дип күрсәтелгән инде. Һәм дә бу Сабаның исеме шушы елга исеменнән килеп чыккан дигән уйда булып изләнә торгач, шундый ук картада табырга туры килде. Менә бу Карадуган авылында Балтач районының элеккеге почта йөрткән почталар буенча музей бар. Һәм дә бу музейда 1797 елгы менә шушындай карта бар. Бу картада да менә монда елгалар Саба дип күрсәтелгән. Монда аларның техник үзләренең нәрсә аркасында гына икенче ягына Са дип күрсәтелеп калган һәм бу мишәгә куя. Менә. Һәм дә күп кенә язмаларда үзебезнең әбиләр ягында булган тарих кагазларында да тарих булган безнең Сабаның. Ул абыйсы Габдрахимда калган. Тоже шушы елгалар белән бәйле рәвештә күрсәтелгәндер дип саныйм. Шушы шәҗәрәләрне эшләгәндә күп кешеләрнең язмышларына барып чыгам. Менә шул язмышларны аерым үзләрен эшләп, күпчелек газетларга җибәрәм. Менә Саба таңнары бик чыгаралар. Менә безнең гәҗиттә бик күп чыга инде бу Илфат Файзрахмановның. Һәм дә язмышлар дигән газета бар. Гүзәл Раузитовнаның Казанда. Һәм дә безнең менә Татар конгрессының чыгара торган шушындай Туган җир дигән журналы бар. Менә моның бу журналда да минем язмалар шул кешеләр турында чыга. Һәм дә минем әйтәсе килә, бик зур рәхмәт үзебезнең телерадиокомпания Дулкынга. Минем күп язмаларымны алар халыкка җиткерәләр. Халык алар белән танышып бара. Бик зур рәхмәт аларга да. Шәҗәрәдә күренекле шәхесләр исеме, гаскәр җитәкчеләре, фән эшлеклеләре, галимнәр, көмешчеләр, тегүчеләр шактый очрый. Муса абый аларның һәрберсе хакында горурланып сөйли. Бу як шәҗәрәдә минем 633 шәхес теркәлгән. Ondan килеп инде менә шушы Галимә әбиемнең әнисе ягы, бу Зөһрәбикә әби, Зариф бабайга, Зариф бабай 33 яшьтә була, Зөһрәбикә әбигә 18 яшьлек кыз вакытында кияүгә чыга. Бу әби киндек әби була бу. Элекке вакытта бит инде больницалар юк. Хатын кызларны бәби алып кайтканда булыша торган әби. Дару үләннәре белән бик оста дәвалый торган булган бу әби. Аның әтисе Мустафа карт. Менә бу Мустафа бабай хәзерге Сабаның Березка урынында башка чыгып яшәгән кеше. Бу патша Мәскәүдә патша янында 25 ел хезмәт иткән унтер-офицер бу. Моңар гел ай сайын акча килеп тора торган булган. Мин моның карточкасында табу бәхетенә ирештем инде. Бу үзе 1832 елгы булса да, карточкаларга Мәскәүдә инер 39-40 елларда төшерә башлыйлар. Ул әгәр дә 25 яшендә генә армияга киткән булса да, каядыр 70-80 елда төшкән карточкасы булырга мөмкин инде. Менә бу
нәселдән бик таралып китә безнең. Бик менә монда шушылай ук Ибрахим бабайга китә. Ибрахим бабайның ягына менә бу ягы инде безнең Ахмадуллиннар ягы. Монда Ибрахим бабайның кызы Дишат Бану әби, бу әбиләрне, Гыйльмулла әбиләрне хәтерлим. Аның уллары менә Азат Гыйльмуллович, бу филология фәннәре докторы, профессор бу, Казанда яши. Шулай ук монда бар Рафаэль абый, бу доктор технических наук, тоже бик. Монда кемне алсаң да үзенә күрә бер тарих килеп чыга. Аның атасы Хамидулла. Бу Хамидулладан яңадан менә Закир исемле улы булган. Булар яшәгәннәр хәзерге детский творчество урында, ул урында агач исполком эшлисе булгач, буларны 4 хуҗалыкны ул нигездән күчерәләр. Аның була Гали исемле улы һәм бу Галинең улы Миннегая 1940 елда туга. Булар шул туганнан соң Оренбург ягына китәләр. Бу сугышка шушы Оренбургтан китә. Һәм дә Хәтирә апа үзе шунда яшәп кала балалар белән. 44 елның 10 январында аңар Советлар Союзы герое дигән исем бирелә һәм ул үзе 1944 елның февраль айында вафат була. Хәтирә апа башта Оренбургта яши дә балалары белән, аннан кире Сабага кайта һәм 1974 елда дип беләм, ялгышмасам, анда шушы Гали Закировка һәйкәл ачылганда, шунда барып ачылган вакытында катнаша. Борынгы тарих ревизские сказкига тупланган бик күп тарихчылар, шәҗәрә авторлары аны елдан-ел активрак файдалана башлады. Бездә 10 мәртәбә ревизские сказкалар уздырылган дип әйттем бит инде. Шуның өчесе 1719 елда, 1743, 1811 елларда бу ревизия ирләр арасында гына уздырылган. Калганнарын инде яңадан менә 1815тән 1825 елга кадәр уздырылганы 7нче ревизияга керә инде. Ансы бик уздырылып бетмәгән, чөнки 1812 елда Россия белән Франция арасында сугыш булу сәбәпле бу туктатылып торган. 8нче ревизия инде 1834 елда дип атала ул, үзе 33-35 елларда уза, 9нчы ревизия 50нче елда уза, 10нчы ревизия 1857-1858 елларда уза инде. Менә бу ревизские сказкалар кешеләргә үзләренең нәсел нисбәтен табу өчен бик ярдәм итәләр инде. Менә аны теләгән кешеләргә архивта шушындай формада чыгарып та бирәләр, эшләп тә бирәләр. Шихабетдин Мәрҗәнинең менә шушындай бик тарих өчен, хәзерге безнең кебек тарих белән кызыксынучылар өчен кирәкле, бик яхшы аңлатма булган. Тарихны без үзебез язабыз, ә Муса абый сыман кешеләр аны яңарта, яшь буынга таныта. Конкурста җиңүчеләргә диплом һәм призлар тапшырылачак. Бүләкләү тантанасы гаилә һәм тугрылык бәйрәмен билгеләп үткән көннәрдә 18 майда булачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна информацион программасы шуның белән тамам. Ял көннәре күңелле, хәвеф-хәтәрсез, якыннарыгыз янәшәсендә үтсен дип, без сезнең белән саубуллашабыз.